Гражданка Хайруллина Гүзәл Идрис кызының җиһазлар территориясе җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенә карата сату алу шартнамәсен өзү, түләнгән акчаны кире кайтару, неустойка, штраф түләтү, әхлакый зарарны компенсацияләү турында дәгъвасы нигезендә граждан эше карала. Кухня гарнитурына заказ биргән ханым аны тиешле сроктан ай ярымга озаграк көтә һәм нәтиҗәдә сыйфатсыз товар ала. Ә сатучы үз чиратында ул ризалашып товарны кабул итеп алды, ләкин аның өчен түләмәде дип раслый. Шынлыкта кем хаклы соң? Моны судья Әнәс Нуриев тикшерде. Барыгызның да басуыгызны сорыйм. Суд килә. Утыруыгызны сорыйм. Гражданка Хайруллина Гүзәл Идрис кызының җиһаз территориясе җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенә сатып алу шартнамасын өзү, түләнгән акчаны кире кайтару, неустойка түләттерү, әхлакый зарарны компенсацияләү турында дәгъвасы нигезендә граждан эше карала. Дәгъвачы вәкиле Җәлилова Альфия Рөстәмовна, җавапчы вәкиле Шакирзянова Лилия Җәлиловна. Сезгә вәкаләтләр биргән затның ышанычнамәсе бармы? Әйе бар. Ышанычнамәләрне суд утырышы сәркәтибе аша бирегезне сорыйм. Дәгъвачы, сез үзегезнең дәгъва таләпләрен хуплыйсызмы? Әйе, хуплыйм. Җавапчы, дәгъваны таныйсызмы? Юк, танымыйм. Яклар, бәхәсне тыныч юл белән җайга салырга теләмисезме? Юк, теләмибез. Юк, теләмибез. Дәгъвачы, сезгә сүз бирелә. Рәхим итегез. Хөрмәтле суд, без 2020 елның 25 майында җиһазлар территориясе җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять белән кухня гарнитурын сату алу турында шартнама төзедек. Заказ бәясе 160 мең сумлык иде. Шул көнне мин аларга 50%-ын 80 мең сум акчаны алдан түләп куйдым. Алар эскиз буенча 21 көн эчендә җиһаз әзерләргә вәгъдә бирделәр. 21 көн эш көнеме, календар көнеме? Календар көне. Аңлашылды, рәхмәт. Дәвам итегез. 15 июнь көнне китергә тиешле гарнитураны алар 21 июль көнне генә китерделәр. Без алар белән әгәр вакытында китереп өлгермәсәләр, телефоннан хәбәр итәргә тиешле дип килешкән идек. Сез җавапчыга сроклар бозу турында мөрәҗәгать иттегезме? Әйе, мин шалтыратып белештем. Һәм алар сезгә нәрсә дип җавап кайтардылар? Алар производство ихтыяҗы белән бәйле рәвештә җиһаз китерүдә кыенлык килеп чыкты дип җавап кайтардылар. Миңа тагын 2 атна көтәргә куштылар. Сез көтәргә ризалаштыгызмы? Әйе, ризалаштым инде. Мин бит һәр вакыт яңа җиһаз сайлап йөрергә вакытым юк. Каядыр заказ бирәсең икән, барыбер көтәргә кирәк. Җиһазны алгач, товарның шартнама шартларына туры килмәвен күрдем. Мин шкафлардагы фотопечатлы пиалаларның төсе бер-берсеннән аерылуын, шулай ук шкафларның ишекләре салынып торуын күргән идем. Пыяласы нык беркетелмәгәч куркыныч бит инде. Карнизда заказда күрсәтелгән үлчәмнәргә туры килми, һәм шуңа күрә аны 10-11 сантиметрга кыскартып, кисеп ташларга туры килде. Андайлар югы битне дә, хөрмәтле суд. Юк, өстәл өстедә бөтенләй башка материалдан ясалган. Мондый ачыктан ачык җитешсезлекләр булгач, сез ни өчен товарны кабул итү актына кул куйдыгыз соң? Әйе. Уйлап та тормыйча куйдым шул. Мин шартнама буенча бу вакытта әле икенче өлешен түләмәгән идем. Менә шуңа күрә түләүнең икенче өлешен алырга теләсәләр, җитешсезлекләрне төзәтерләр дип уйладым. Өстәл өстенең мин заказ биргәне булмаганлыгы гомумән соңрак иреннән генә белдем. Җиһазлар территориясе китерелергә тиеш вакытыннан соңрак алып килгәнгә күрә, 2020 елның 22 июлендә барлык җитешсезлекләрне төзәтүне һәм бәясен киметүне сорап, мин аларга претензия белдердем. Алар фотопечатлы пыяласын алыштырырга ризалаштылар, ләкин җиһаз бәясен киметергә теләмәделәр. Дәгъвачы шартнаманың түләү квитанцияләренең претензияның нөсхәсен тапшыруыгызны сорыйм. Дәвам итегез. Ачыкланган барлык җитешсезлекләрне күрсәтеп, сату алу шартнамасын үзәргә, түләнгән акчаларны кире кайтарырга дигән таләп белән, соңрак мин 1 августта кабат дәгъва җибәрдем. Ләкин минем таләпләр җавапсыз калды. Аннан соң мин юристларга мөрәҗәгать иттем.
Алар үз чиратында миңа товарга экспертиза үткәрергә тәкъдим ясадылар. Һәм мин экспертиза ясый торган оешмага мөрәҗәгать иттем. Һәм алар җиһаз җитештергәндә төзәтеп булмаслык күп кенә җитешсезлекләр хакында миңа әйттеләр. Сездә тагын өстәмәләр булачакмы? Минем вәкилем өстәмәләрне әйтәчәк, хөрмәтле суд. Шул тутырыгыз. Сүз дәгъвачы вәкиленә бирелә. Рәхмәт итегез. Хөрмәтле суд, без үзебезнең дәгъва таләпләрен законлы һәм нигезле дип саныйбыз. Товар экспертизалары бюросы бәйсез бәяләү оешмасы эксперты бәяләмәсеннән күргәнебезчә, кухня гарнитуры заказга тулысынча туры килеп бетми. Һәм аның күп кенә производство җитешсезлекләре бар. Шуңа күрә ышаныч белдерүчем җиһаздан канәгать түгел, товарны алыштырырга да риза түгел. Экспертның билгеләмәсендә нинди җитешсезлекләр күрсәтелгән? Экспертның билгеләмәсендә алдагы җитешсезлекләр күрсәтелгән. Шкафларда фотопечатлы пиалалар төсендә аерымлыклар бар. Фасадларның төсләре төрле. Шкафларның ишекләре салынып тора, шуңа күрә пиаласы нык ышанычлы беркетелмәгән. Карниз заказда күрсәтелгән үлчәмнәргә туры килми. Өстәл өсте заказга туры килми. Бу җитешсезлекләр бетереп була торган түгелме? Әйе, бу җитешсезлекләр бетереп була торган түгел. Җавапчы. Дәгъвачы эш буенча экспертның судтан тыш бәяләмәсен тапшырды. Сез бу бәяләмә белән танышмы? Әйе, өйрәндем. Эксперт нәтиҗәләре белән килешмим. Алар бер яклы гына. Сез суд экспертизасын үткәрүне теләмисезме? Юк, хөрмәтле суд. Бу бик кыйммәт була. Сез дәгъвачы белдергән җитешсезлекләр турында нәрсә әйтә аласыз? Без бит аларга кухняны кабул иткәндә сөйләшенгәнчә пиалларын алыштырдык. Калган җитешсезлекләр турында берни дә белмим. Шкаф ишекләре саксыз файдаланганда да салынып калырга мөмкин. Ник шулар арада шкаф ишекләре салынып төшәдимени? Дәгъвачы тынычланыгыз. Утырыгыз, җавапчы. Дәгъвачы вәкиле сезнең тагын өстәмәләр бармы? Әйе, бездә өстәмәләр бар. Кулланучылар хукукларын яклау турында закон кагыйдәләре буенча сатучы сатып алучыга сыйфаты шартнамәгә туры килә торган товар тапшырырга тиеш. Шартнамәнең 1.1 пункты нигезендә сатучы үз материалларыннан заказ һәм эскиз бланкы буенча җиһаз әзерләргә йөкләмә ала. Сатып алучы товарны кабул итәргә, товар бәясен һәм китереп урнаштыру бәясен түләргә тиеш. Шартнамәнең 1.5 пункты нигезендә товар алдан түләү кертелгәннән соң 21 календарь көн эчендә әзер булырга тиеш. Бу очракта сатучы алдан түләү суммасын алган, әмма товарны вакытында тапшыру бурычын үтәмәгән. Димәк, кулланучы шулай ук түләнгән сумманы кире кайтаруны һәм китерелгән зыянны тулысынча каплауны таләп итәргә хокуклы. Кулланучылар хукукларын яклау турында Россия Федерациясе законының 22 статьясы нигезендә товар өчен түләнгән акча суммасын кире кайтартыру турында кулланучы таләпләре тиешле таләп куелган көннән 10 көн эчендә сатучы тарафыннан канәгатьләндерергә тиеш. Әлеге 10 көнлек срок бозылган очракта мондый хукук бозуларга юл куйган як кулланучылар хукукларын яклау турындагы законның 23 статьясына нигезләнеп, һәр тоткарланган көн өчен кулланучыга товар бәясенең 1% күләмендә неустойка пеня түли. Алдан әйтелгәнчә, хөрмәтле суд, сатучыдан товар өчен алдан түләнгән 80 мең сумны, бәйсез экспертиза үткәрү буенча чыгымнарны 15 мең сумны, әхлакый зарарны компенсациялау өчен кулланучылар хукукларын яклау турында Россия Федерациясе законының 15 статьясы нигезендә заказ суммасының 15%-ын түләттерүне сорыйбыз. Һәм товарны үз срогында китермәгән өчен неустойка алда итеп узган законның 23 статьясы нигезендә 160 мең сум, кулланучы таләпләрен ирекле рәвештә канәгатьләндерүдән баш тарткан өчен штраф, әлеге законның 13 статьясының 6 пункты нигезендә 119 мең сум түләттерүне сорыйбыз. Нәрсә сөйлиләр алар? Бу хәллек штраф буламы, хөрмәтле суд? Җавапчы, тынычланыгыз. Җавапчы, тынычланыгыз. Сезгә сүз биреләчәк. Чыгышыгыз тамаммы? Әйе, минем әлегә бетте. Рәхмәт, утырыгыз. Җавапчы, сезгә сүз бирелә. Рәхим итегез. – 2020 елның 25 майында без Хәйруллина Гүзәл Идрисовна белән җиһаз, кухня гарнитур ясау буенча хезмәт күрсәтү турында шартнама төзедек. Кухня гарнитур өчен фасадлар башка шәһәрдә җитештерелә. Шуңа күрә производство ихтыяҗына бәйле рәвештә товарны китерү срогы 7 көннән алып 12 эш көненә кадәр
Арту ягына біраз үзгәргә мөмкин дип шартнамәнең 10.4 пунктында біз алданып күрсәттек. Шул вакытта минем производство ихтияжы барлыкка килү турында сатып алучыга телефоннан, телдән яки СМС хәбәр аша белдерү хукукында бар. Шартнамәдә күрсәтелгән срокларда өлгерә алмау турында без сатып алучыны кисәттек. Аның белән шалтыратыштык. СМС хәбәрләр дә бар. Ул көтәргә ризалашты. Соң мин бит сезне сыйфатлы җиһаз алып килерсез дип көтеп утырам. Ә сез нәрсә китердегез? Дәгъвачы, зинһар тынычланыгыз. Дәвам итегез, җавапчы. 21 июльдә без җиһазны китереп урнаштырдык. Гүзәл Идрисовна товарны кабул итү пунктына кул куйды. Анда товарның сыйфатына карата төзәтеп була торган 1-2 кисәтү бар иде. Без бу кисәтүләр турында сөйләштек һәм фотопечатлы пияларны алыштырдык. Ә үз вакытында китермәгән өчен гарнитур бәясе киметүне сорауны мин дөрес дип санамыйм. Без бит аның белән бу турда телефоннан сөйләштек. Үз вакытында китерә алмауда минем гаеп белән килеп чыкмады. Шуңа да карамастан килештерү һәм алыштыру. Әйе, килештерделәр инде. Шкаф ишекләренең салынып торуы, өстәл өстенең бүтән төрле булуы. Дәгъвачы тынычланыгыз. Тагын кабатланса, суд залынан чыгарып җибәрәм. Күптән чыгарып җибәрә кирәк инде аны. Җавапчы, дәвам итегез. Дәвам итегез, җавапчы. Килешенгән булуга һәм кухня гарнитурының төсе буенча нибары ярты тонга гына туры килеп бетмәгән пияларын алыштыруга карамастан, ул дәгъва язган һәм судка мөрәҗәгать иткән. Җавапчы, икенче претензиядә шул ук җитешсезлекләр күрсәтелгән идеме? Юк, анда ул элек әйтелмәгән башка җитешсезлекләрне күрсәткән иде. Актада алар турында күрсәтмәгән иде. Дәвам итегез. Хөрмәтле суд, калганы минем вәкилем сөйләп бирәчәк. Җавапчы вәкиле, сезгә сүз бирелә. Хөрмәтле суд, дәгъвачы белән җавапчы төзегән шартнамәнең 9.4 пункты нигезендә җиһаз кабул итү тапшыру актына кул куйган вакыттан сатучының йөкләмәләре үтәлгән дип санала. Бездә имза куелган акт бар. 10.3 пункт нигезендә шартнамәдә билгеләнгән срокларда товар өчен түләнгән вакыттан сатып алучының йөкләмәләре үтәлгән дип санала. Шартнамәдә сатып алучы калган өлешен җиһаз кабул итү тапшыру актына кул куйган көнне түли дип күрсәтелгән. Без 21 июльдә җиһазны китердек, ләкин бүгенге көнгә кадәр түләү алмадык. Без шартнама буенча үз йөкләмәләребезне тулысынча үтәдек дип саныйбыз. Әмма заказчыдан шартнама буенча түләүнең калган өлешен алмадык. Шуңа күрә без товар өчен калган сумманы һәм процентларны түләтү таләбе белән каршы дәгъва бирергә җыенабыз. Сезнең беттеме? Юк, бетмәде. Өстәвенә сату алу шартнамәсенең 14.1 пунктында әлеге шартнамәдән чыккан мөнәсәбәтләргә кулланучылар хукукларын яклау турындагы закон кулланылмавы күрсәтүлендә билгеләп үтәсебез килә. Шуңа күрә дәгъвачының әлеге законга сылтама ясарга хукукы юк. Җавапчы вәкиле, 14.1 пункт. Әйе. Җавапчы вәкиле, утырыгыз. Җавапчы һәм сезнең вәкилегез шартнаманың әлеге пункты законга яраксыз дип таныла. Чөнки законга күз салсак, кулланучылар хукукын яклаучы законга, кулланучы хукукын киметә торган шартнама шартлары гамәлгә яраксыз дип таныла. Өстәмә дәлилләр бармы? Юклар. Өстәмә дәлилләр юк. Җавапчы вәкиле. Өстәмә дәлилләр юк. Шуның белән эшне асылы буенча карау тамамланды. Судта фикер алушыга күчәбез. Дәгъвачы вәкиле, рәхмәт итегез. Таләпләрдән хуплыйбыз, хөрмәтле суд. Җавапчы вәкиле. Таләпләрне канәгатьләндерүгә каршы киләбез. Без акта күрсәтелгән барлык җитешсезлекләрне дә бетердек. Суд карар кабул итү өчен киңәшмә бүлмәсенә китә. Россия Федерациясы исеме белән карар игълан ителә. Суд карары. Хайруллина Гүзәл Идрис кызының җиһаз территориясы җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенә сату алу шартнамасын үзү, түләнгән акчаны кире кайтару, неустойка, штраф түләтү, әхлакый зарарны компенсацияләү турындагы дәгъвасын канәгатьләндерергә. Хайруллина Гүзәл Идрис кызы файдасына җиһаз территориясы җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятеннән товар өчен алдан түләнгән 80 мең сум акчаны, неустойка 10 мең сум акчаны, әхлакый зарар өчен 3 мең сум күләмендә компенсация, суд экспертизасын үткәргән өчен түләү буенча 15 мең сумлык суд чыгымнарын, штраф 59 500 сум,
барлыгы 217 500 сум түләтергә. Суд карарына 1 ай эчендә апелляция тәртибендә шикаят бирелергә мөмкин. Яклар, сезгә суд карары аңлашылдымы? Аңлашылды. Аңлашылды. Шуның белән утырыш тамам. Бүгенге процесс кулланучылар хукукын яклауга багышланган. Сатучы, кулланучы мөнәсәбәтләрендә кулланучы экономик яктан аз якланган зат буларак, закон аны яклау нигезеннән гарантиялар системасын булдырган. Ахлакый зарарны компенсацияләү, ирекле рәвештә таләпләрне канәгатьләндермәгән өчен таләп размерыннан 50% штраф, шартнамәдә билгеләнгән срокны бозу өчен неустойка түләттерү бурычы. Бу процесста күргәнчә, җавапчы товарда җитешсезлекләр булу фактын кире какмый. Эш материалларында булган судтан тыш эксперт бәйләмәсенең нәтиҗәсе катгый. Производство җитешсезлекләре кухня гарнитурын билгеләнеше буенча кулланырга комачаулый. Димәк, бу бетереп булмый торган җитешсезлек. Җавапчы бу бәяләмә белән килешмичә, суд утырышы вакытында экспертиза үткәрү турында үтенечнамә бирергә мөмкин иде. Ләкин ул бу хокукыннан файдаланмады. Шуңа күрә якларны дәлилләргә җаваплырак каравы сорала.